Бүгінге тапшыруда әлі укылмаган тагын 2 котлау хаты бар. Урта Терешка авылындағы меркешерүче якташыбыз Измайлова Руфия Равиловнага 55 яшь тула. Шул уңайдан яраткан кызы Гүзәлия аны ихластан котлап, иң җылы теләкләрен җиткерергә булды. Әниләр алдында һәрбер бала соңгы сулышына кадәр бурычлы булып кала. Әниләр аяк астында җәннәт дип бушка әйтмиләрдер. Чөнки иң олуг затларны гына шулай тасвирлап була. Әнкәем минем, күз нурым, ел сайын килгән синең гүзәл туган көнең минем өчен дә олы бәйрәм. Җаннарны җылытып, киңәшләреңне биреп, мине дугаңнан аермыйча, авыр чакта ярдәм итеп, шатлыкларыма сөенеп, минем өчен көннәрен дә, төннәрен дә йокламаган кеше син ул. Рәхмәт җаныкаем булганың өчен, мине балам дип, иркәләп, сөеп яратканың өчен. Бик иртә, ялгыз канат кагырга тотынсаң да, син сынмадың. Миңа ятимлек күрсәтмичә яшәргә тырыштың. Барысы өчен дә рәхмәт сиңа. Бишек бавын төннәр буе селкеп, назлап мине үстердең. Төннәреңне йокламыйча борчыларда үткәрдең. Балаң бүген рәхмәт әйтә, бар изгелегең өчен. 100 яшьләреңә җитергә бирсенче сиңа көчен. Мәңге яшә. Миңа синең елмаюың дәрт бирә. Сине кышып, назлап алып, яратырга нык килә. Бәхетле бул, саулыгың да какшамасын һич кенә. Мин сиңа һаман сабыйдыр, мин сиңа гел кичкенә. Хөрмәтле Руфия апа, кызыгыз Гүзәлиянең музыкаль бүләген дә кабул итегез. Бүгенге матур юбилеегыз котлы булсын. Саулык
шурақат мәңгі яшәнкәй сиңа рәхмәт. Шикләп үтсен кайгы хәсрәтсен булганда шурақат мәңгі яшәнкәй сиңа рәхмәт. Мәңгі яшәнкәй сиңа рәхмәт. Руфия Равиловна Измайлованы матур юбилее белән ихластан якын дуслары Наиля Гимаддинова һәм Фирүзә Фатхуллина да гаиләләре белән котлыйлар. Руфиябез безнең дустыбыз гына да түгел. Ул бездән еракта яшәмәгән күршебез дә, өстәвенә туганыбыз да әле. Без аның белән гел бергә, бөтен бәйрәмнәрне дә бергә үткәрәбез. Руфия ул бик сабыр, бик тырыш, бик уңган акыллы хатын. Без анарга гел сыкланып карыйбыз. Балаларыбыз да аны ачык күңеле өчен нык яраталар. Үз туганыбыз шикелле кабул итәләр. Кадерле дустыбыз, сине юбилеең белән котлап, махсус шигъри юллар бүләккә җиткерәсебез килә. Бүген якын дустыбызның туган көненә килдек. Ул безнең күршебез дә әле. Бер зурлап котлыйк дидек. Юбилее килеп җиткән, бары тик 55. Ләкин һәр вакыт үзенә әйтәсе бик яшь әле. Якыныңны хөрмәтләргә сәбәп тә кирәк түгел. Иң мөһиме теләк булсын, тик ихлас булсын күңел. Гомереңдә шатлыкны да, хәсрәтне дә син күрдең. Тормыш иптәшеңне иртә җир куенына иңдердең. Бердән бер сөекле кызың булды сиңа таяныш. Инде күрергә язмасын шуннан башка аяныш. Күрше хакы, Тәңре хакы. Сезнең белән күңелле, җырлап, биеп, уйнап, көлеп уздырабыз гомерне. Эшләп аргач ял да кирәк, аны без яратабыз. Борчуларны, сагышларны без шулай таратабыз. Шатлыкларны уртаклашып, кайгыларны бүлешеп, киңәшләшеп, ярдәмләшеп, яшибез без гөрләшеп. Бүген синең туган көнең, котлы булсын бәйрәмең. Кабул итче чын күңелдән шушы шигырь бәйләмен. Сәламәтлек телибез сиңа, сезнең белән бик рәхәт. Шундый дустыбыз булган өчен Ходаебызга зур рәхмәт. Кадерле Руфия Равиловна, дустыгыз Наиля һәм Фирүзә гаиләләре белән сезгә иң изге теләкләрен җыр аркылы да җиткерергә тырышырлар. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Үтеп кеткен яшы гомер, әй җилкенә һаманы күңел. Әллә сиңа шулай кулай, нигә ашыгасың балай? Тукта, тукта, ашыкма син, тукта вакыт сабыр ит. Ник теләсәң үзеңә белән, хәсрәт кайгым алып кит. Тукта, тукта, ашыкма син, тукта вакыт сабыр ит. Ник теләсәң үзеңә белән, хәсрәт кайгым алып кит. Яшилкенчәк түгел күптән, биде бездән еллар үткән. Ник син шулай ашыгасың, бар сиңа да бераз үткән. Тукта, тукта, ашыкма син, тукта вакыт сабыр ит. Ник теләсәң үзеңә белән, хәсрәт кайгым алып кит. Күңелләрдә булгач сафлык,
Тормыш кучакларына яктык, рәхәтләнеп яшәр өчен, җай чыгарып тор сине вакыт. Тукта, тукта, ашыкма син, тукта вакыт сабыр ит. Ник теләсәң үзеңә белән, хәсрәт кайгым алып кит. Тукта, ашыкма син, тукта вакыт сабыр ит. Ник теләсәң үзеңә белән, хәсрәт кайгым алып кит. Тукта, тукта, ашыкма син, тукта вакыт сабыр ит. Ник теләсәң үзеңә белән, хәсрәт кайгым алып кит. Ник теләсәң үзеңә белән, хәсрәт кайгым алып кит. Хәсрәт кайгым алып кит.